тамашачыларыбыз, Нәҗибәне яратучы кешеләрнең килүенә бик зур рәхмәт. Минем өчен Нәҗибә барсыннан да иң якын кеше иде. Ул минем сердәшем иде. Ул миңа яшәргә көч бирә иде. Аның рухы бик көчле иде. Аның белән без шактый гомер бергә, хәтта бер бүлмәдә бергә утырып, бергә гримнар салып, бергә серләшеп, бер-беребездән көч алып яшәдек. Нәҗибә минем өчен үрнәк иде, тормышта да, сәхнәдә дә. Сәхнәдә аның кебек уйнау артистлар юктыр дип уйлыйм. Аңарда халыкчанлык һәм шул вакытта миллилек бик көчле иде. Ул уйнаганда тамашачы рәхәтләнеп, аңа кул чабып карыйдыр аны. Хәтта мин аның кебек уйнап булдыра алмыйдым, мин аңа гел соклана идем. Шул вакытта ул чыннан да инде Туфан Минуллинның хәләл җифете иде. Хөрмәтле Әлфия ханым, аныклары, туганнары, якыннары, хезмәттәшләре, мөхтәрәм җәмәгать. Бүген безнең җәмгыятебездә һәм татар дөньясында кайгы һәм зур югалту. 13 мартта шушы үлү хәбәре ишеткәннән соң бөтен татар дөньясы, республикадагы бөтен белгән халкыбыз иң беренчедән шушы зур югалтуга, зур кайгыга катнашып, үзләренең шушы кайгы белән хисләрен уртаклашу өчен театр җитәкчеләренә, хезмәттәшләренә, аның кызына, туганнарына үзебезнең фикеребезне әйттек, бердәмлек турында, ихлас, мәхәббәтебез турында һәм шушы авыр көндәрдә шушы кайгыны үтер өчен Аллаһтан сәламәтлек сорадык. Хактан да 60 ел буенча Нәҗибә апа Татарстанга, татар дөньясына хезмәт итте. Һәм ул һәр вакытта да Галиаскар Камал театрында хезмәттә булды. Газиз милләттәшләрем, минем авылдашым Нәҗибә Ихсановны соңгы юлга затканда шулай зурлап хөрмәт итеп килүегез өчен барыгызга да шиксез рәхмәт әйтәм. Нәҗибәнең нинди рольләр уйнавы турында инде сөйләделәр. Мин кабатлап тормыйм. Мин бары тик шуны гына әйтәм. Менә сабан туйларында атлар ярышка, чабышка ничек әзерләнсә, сәхнәгә Нәҗибә шулай ашкынып керә торган иде. Ул үзенең тормышын сәхнәдән башка күз алдына китерә алмады. Хәтта иң авыр чагында сәхнәгә аның кызы Әлфия алып килеп, киемнәрен киендереп, гримен салып, сәхнәгә зәңгәршәл спектакльне алып чыга иде. Без ничек инде шушындый авыр хәлендә шулай интегеп йөри микән дип аны жәлләп, кызганып карап тора идек. Ә менә спектакль беткәч, ул Аллага шөкер, бүген сәхнәдә мин әле басып торам дип сөйнеп әйткән сүзләре әле дә хәтеремдә. Нәҗибә бәхетле актриса булды. Бердән аның ире халкыбызның кадерле бик драматургы Туфан Миннуллинның әсәрләре Академия театрында шундый зур уңыш белән барды. Менә шул спектакльләрдә Нәҗибә иң төп рольләрне уйнады. Һәм спектакльләрнең шулай зур уңыш белән баруында Нәҗибәнең хезмәте искиткеч зур булды.
Тагын bir fikrini әйтмәкче булам, ул да булса, Академия театр сәхнәсендә татар хатын кызының милли образын тудыра белә торган артистка иде. Сүздә юк. Аның исеме татар театры тарихында мәңгегә калачак.